Где будет смотровая площадка? Она здесь имеется? Вот здесь. Вот это смотровая площадка как раз, где колокол. Бу Кремльнең йөзе кашы булган Спас манарасының эше Рөстәм Миңнехановка әлеге корылманың яңартылгач нинди булачагын күрсәтәләр. Хәзер монда төзүчеләр иминлеге өчен вакытлыча терәүләр, киртәләр куйганнар. Манарага 1983 елдан бирле ремонт ясалмаган. Монтаж по возможности вот этой площадки для того, чтобы всю высоту вскрыть, показать нам всю красоту башни. Төзекләндерү эшләре төгәлләнгәннән соң башкаланың төп сәгате урнашкан әлеге тарихи корылма туристларны тагын да күбрәк җәлеп итәчәк. Моңарчы аның эченә кереп булмый иде. Хәзер аның 4нче катында Казанның матурлыгы белән хозурлану өчен махсус мәйданчык булачак. Торгызу һәм ремонт эшләре башкарылганнан соң, алар тәмамланганнан соң, менә безнең Спас манарасын туристлар өчен җайлаштыру концепциясын гамәлгә ашыру эшләре башланачак. Һәм инде менә безнең Спас манарасы музейга әвереләчәк. Монда Спас манарасы тарихына кагылышлы, аның кайсы елларда ничек үзгәрүе турында сөйли торган экспозиция ачылачак. Спас манарасының беренче 2 каты 16нчы гасырда Казанны Явыз Иван яулагач төзелгән, ә инде өстәге катларын 18нче гасырда өстәгәннәр. То есть это было 2 яруса. Ул башта 2 катлы гына булган, 4 почмаклы 2 катлы бинаның бар ягы да 25 метр. Манарага яңкырмада төзегәннәр, анда ширкәү урын алган. Манараның беренче 2 каты табигый таштан төзелгән, ә өске өлешләре кызыл кирпечтән. Диварлар буйлап сузылып киткән әлеге ярыкларны күргәч, чыннан да ремонт эшләренең бик вакытлы башлануын аңлыйсың. 16нчы гасырда төзелгән менә шулай кылачлап та булмаслык диварлар да вакытлар узу белән барыбер төзекләндерү эшләре таләп итә. Тыштан карап торганда Спас манарасы тулысынча таштан төзелгән кебек, ләкин эчке якка кергәч, аның инде күпчелек өлеше агачтан булу аңлашыла. Шуңа күрә менә шу баскычлар һәм терәүләр барысы да чирегән, аларны һичшиксез тулысынча алыштырырга кирәк. Манара өстендә Спас нерукотворный иконасы урнаштырылган булган. Бу корылманың исеме дә шуннан килеп чыккан. Төрле елларда монда хакимият кабинетларда урнашкан була. Ә хәзер ул Кремльнең капкасы буларак билгеле. Төзүчеләр зур саклык белән эшли. Нигезне диварларны түбәнә ныгытырга кирәк. Аннан буяу эшләренә керешәсе. Манараны ныгытудан тыш тарихи йөзен дә саклап калу шарт. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.